Хайырлы кеш турыдан туры эфирда Татарстан хабарлары студияда Айгүл Бәдретдинова бүгін программада. Нефть, газ, нефтехимия турында зур сөйлешу. Нефтегазохимический форум 2020 года объявляется открытым. Тармақтағы ең заманча эшләнмәләрне Рәмзилә Гафиятуллина да күреп кайтты. Бу үзгәрешләрне ярты гасыр көтәләр. Спортшкола была хорошая, но условия были не очень. Лениногорскийның спорт мәктәбе капиталь төзекләндерүдән соң балалар өчен инде мөмкинлекләр ача. Филүзә Хамидуллина. Гаврилов урамындагы табигый зонаның язмышы хәл ителде. Здесь будет парк, здесь не будет жилой застройки. Европа дәрәҗәсендәге хастахана монда кайда урын алачак? Айгөл Бәдретдинова белешеп кайтты. Эшләре җаваплы, димәк шартлар да уңайлы булырга тиеш. Заниматься и спортзал полноценный, все есть. Залесный бистәсендә заманча янгын коткару бүлеге эшли. Коткаручыларның яңа эш шартларын илгизчә күреп күрде. Бүген Казанга илнең иң зур нефть оешмалары вәкилләре җыелды. Казан Экспо күргәзмә үзәгендә 3 көн буе нефть, газ, химия форумы барачак. Аны ачарга президент Рөстәм Миңнеханов килде. Нефть чыгару һәм аны эшкәртүдә киләчәктә нинди технологияләр кулланылачак? Рәмзилә Гафиятуллина репортажы. 2020 елның яңа уңышыннан икмәк пешкән. Нефтчеләр форумына этнәлеләр икмәк пешереп алып килгән. Алар уракны беренче булып тамамлый. Һәм бу уңышта нефтчеләрнең дә өлеше зур. Елның-елында авыл хуҗалыгын ташламалы ягулык белән тәэмин итеп торалар. Все мы соскучились по таким форумам. Килгән кунаклар Татарстанны икенче Баку дип атады. Хәйрмында табылган кара алтын алардан 2 тапкыр күбрәк. Нет такого второго региона. Россиядә 100 ел эчендә шул кадәр зур үсеш күрсәткән башка бер генә төбәктә юк. Сәнәгать булсынмы, авыл хуҗалыгымы, социаль өлкәме, сез бөтен эштә алдынгы. Планируем удвоить нашу капитализацию. Тармактагы иң алдынгы эшләнмәләр күргәзмәдә урын алган. Россиянең 18 төбәгеннән 100дән артык компания, 60тан артыгы Татарстанныкылар. Кара алтын җитештерүчеләр сәламәтлек саклау тармагына да зур өлеш кертә. Әйтик, менә бу герметик капсула йогышлы авыруларны хастаханәгә илткәндә кулланыла. Һәм шул рәвешле табибның сәламәтлегенә куркыныч янамый. Срабатывает сигнализация, которая говорит, что произошла разгерметизация. Әлеге бу Татнефть ширкәтенең фәнни техник үзәге эшләнмәсе. Были обеспечены все больницы, скорая медицинская помощь. Һәм бүген әлеге эшләнмә инновацияле технологиялар номинациясендә Гран-прига лаек дип табылды. Гомумән коронавирус белән көрәшкә нефтчеләр миллиард сум акча юнәлткән. Битлекләр туга, антисептиклар җитештерү дисеңме, хәзер саклагыч киемнәрнең дә сулый торганнарын эшләп чыгара башлаганнар. Врачлар тирләмәс өчен без менә бу шундый вентиляцияны устанавливать итәбез. И вот это позволяет получать качественную нефть. Әмінісі Казан Милли фәнни тикшеренү институты галимнәре уйлап тапкан эшләнмә. Ул үзле нефтьне дә тирәнтен эшкәртергә мөмкинлек бирә. КФУ инженерлары исә стенд яныннан ерак китмичә генә лабораториягә сәяхәт иттерә. Бу установка бик зур һәм аны беркайда күчереп булмай. Шуңа без аны үзебез белән бу ноутбукта һәм VR күзек белән йөртәбез. Кара алтынны табудагы авырлыклар турында соңрак халыкара конференцияда да сөйләштеләр. Соңгы 14 елда гына бездә үзле нефтьне 10 миллион тонна чыгарганнар. 2023 елга бу күрсәткечне 2 тапкырга арттыру бурычы тора, ди президент. Вопросы развития сырьевой базы в настоящее время актуальны не только для российской нефтегазовой промышленности. Эта тема является одним из приоритетных направлений научных исследований для всей мировой нефтегазовой промышленности. Бу юнәлештә бергә эшләгәндә нәтиҗә булачак. Бүген Татарстанның сәнәгать министрлыгы белән Кемерованың Азот җәмгыяте арасында килешү имзаланды. Соглашение о сотрудничестве подписано. Рәмзилә Гафиятуллина, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы. Соңгы 4 ел эчендә Татарстанда энергияны сакчыл тоту нибары 1% тәшкил иткән, бу көтелгән дәрәҗәдә түгел. Әлеге фикерне бүген Рөстәм Миңнеханов Татарстанда энергияны сакчыл тоту программасының үтәлешенә багышланган хөкүмәт киңәшмәсендә белдерде. Президент фикеренчә, Европа дәрәҗәсенә күтәрелергә кирәк. Рөстәм Миңнеханов нәтиҗәсез эшләүче котельняларны бетерергә 2 контурлы казаннар куярга кирәк диде. Вот вопрос энергоэффективности, он остается и не только остается, становится более приоритетнее. Вот за 4 года мы 1% энергозатраты снизили. Я считаю, что это не совсем соответствует нашим возможностям. Поэтому необходимо проанализировать работу по отраслям. В самой энергетике очень огромные
возможности и Татэнерго, и ТК-16, и нефтяники. Мы уже поняли, что на рынке, если ты не проходишь, значит, все твои мощности ноль. Пандемия вақытында электр энергиясын куллану 5%-қа төшкән. Сәнәгать тармагында энергияны сактатсалар, авыл хуҗалыгында чыгым 3%-қа арткан. Рөстәм Миңнеханов сүзләренчә, яңа йортларда электромобиль өчен энергия ала торган җиһазлар куярга кирәк. Президент энергияны сактаткан оешмаларга федераль ярдәм чаралары кирәк дип белдерде. Россия энергетика министрының беренче урынбасары үз чиратында Татарстанны энергияны сактату буенча лидер дип атады. По энергосбережению Татарстан оказался здесь в роли лидера. Татарстан монда да алдынгы төбәк газ мотор ягылыгы сыйфатын беренче планга куеп, бу юнәлештә махсус программа булдырдыгыз. Сез бу төр ягылыкны куллануга ихтыяҗны арттыру буенча да зур эш башкарасыз. Яңа программа аша транспортны газга күчерәсез. Быел коронавирус аркасында кече һәм орта бизнеска субсидия күләме дә 2 тапкыр арттырылды. Казан Оргсинтез предприятиесендә энергия куллануның нәтиҗәлелеген арттырып, әйләнә тирәгә тискәре йогынтысын киметкән. Бүген нефть, газ, химия форумында алар этилен комплексын камилләштерүнең беренче этап нәтиҗәсен тәкъдим итте. Дамы и господа, Татарстанский нефтегазохимический форум 2020 года объявляется открытым. Форумда 100-дән артык компания катнаша һәм экология мәсьәләләре игътибар үзәгендә. Казан Оргсинтез этилен комплексын камилләштерү нәтиҗәсе белән уртаклаша. Башкарылган эшне президент Рөстәм Миңнеханов бәяләде. Әлеге проект җитештерүнең нәтиҗәлелеген һәм куркынычсызлыгын да арттырган. За счет этого в прошлом году экономим около 200 миллионов рублей. За счет снижения потребления пара. Шуның хисабына узган ел 200 миллион сум акчаны янга калдырдык. Пар куллануны киметү 150 миллион, электр энергиясын азрак куллану 22 миллион сумлык файда китерде. Казан Оргсинтезы әйләнә тирә мөхиткә тискәре йогынтысын да киметкән. Кайбер урыннарда калдыклар 4 тапкырга кимрәк чыга башлаган. Ирешелгән бу күрсәткечне энергияны сакчыл кулланырга ярдәм итүче алымнар конкурсында энергияны сакчыл кулланучы эшләнмәләр номинациясендә билгеләп үттеләр. Алия Хайреддинов, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Төзелеш өлкәсендә нефть химия продуктларын кулланудагы проблемалар турында бүген түгәрәк өстәлдә фикер алыштылар. Чирашуда дәүләт хезмәткәрләре, төзүчеләр, нефть химиясе продуктлары җитештерүчеләр һәм депутатлар катнашты. Утырышны хөкүмәт башлыгы алып барды. Алексей Песошин сүзләренчә, бүген төзелеш өчен кирәкле җылылык системасы эшләнмәләре, труба, тәрәзә, буяулар Татарстандагы нефть химиясе чималыннан ясала. Шул ук вакытта проблемалар бар. Химия товарларын куллану өчен экспертиза кирәк, сертификация сорала. Хөкүмәт башлыгы моны хәл итү өчен төзелеш кануннарына үзгәреш кирәклеге белән аңлатты. Последние годы остаются вопросы, которые сдерживают применение этой продукции. В частности, это вопросы в области проектирования, прохождения экспертизы, сертификации материалов, и некий консерватизм существующего строительного законодательства. Нефть химиясе продуктларын юл хуҗалыгында кулланганда да шундый ук проблемалар ачыклана. Бу хакта инде премьер-министр катнашында узган икенче түгәрәк өстәлдә сөйләштеләр. Юл салганда яңа материаллар куллану асфальтның сыйфатын арттырырга тиеш. Республикада чимал җитәрлек, әмма проектлау, экспертиза үткәрү, материалларга сертификат алу мәсьәләләре хәл ителеп бетелмәгән. Казандагы 16-нчы хастахана ковид госпиталь булып эшләвен туктатты. Кичә моннан соңгы авыру савыгып чыккан, хәзер дезинфекция бара. Вакытлыча госпиталь булып эшләгән хастаханаларда коронавирус йоктыру куркынычы юк дип белдерде Любовь Автонина. Дезинфекция сыйфатын махсус лабораторияләрдә тикшерәләр. Аның нәтиҗәсе билгеле булгач кына хастаханаларга эшләрен башлап җибәрергә рөхсәт бирелә. Заключительную дезинфекцию полностью. Биналар вентиляция системасы барлык өстлекләрдә тулысынча эшкәртелә. Урын җирләрен дезинфекцияләү мәҗбүри. Антисептикларда җитәрлек күләмдә булырга тиеш. Мәктәп укучыларына битлек кию мәҗбүри түгел. Бу хакта бүген Роспотребнадзорда хәбәр иттеләр. Барлык мәктәпләрдә коронавирустан саклану өчен кирәкле җиһазларны үз бюджетларыннан чыгып алачак. Бу мәсьәлә белән ата-аналарга мөрәҗәгать итәргә тиеш түгелләр. Роспотребнадзор хезмәткәрләре мәктәпләргә барып саклану чараларының үтәлешен сентябрь дәвамында тикшерәчәк. Аның беренче нәтиҗәләре турында Роспотребнадзор инде атна ахырында ук хәбәр итәчәк. Гибких перемен, дезинфекционного режима. Мәктәпләрдә тәнәфесләр һәр сыйныф өчен төрле вакытта башланырга тиеш. Гигиена таләпләренең үтәлешен, дезинфекция үткәрелү-үткәрелмәүне, шулай ук дистанция саклануын даими күзәтеп торачакбыз. Республикада коронавирустан тагын бер кеше үлгән. 79 яшьле хатын-кыз Казанның ветераннар госпиталендә дәвалана. Хәле авыр була, ковид диагнозы раслана. Бу пандемия башыннан бирле 62нче үлем очрагы. Узган тәүлектә республикада 27 кешедә коронавирус ачыкланган. Алар барысы да авыруны иярткән. Күбесе Казаннан 16 кеше, 4-се Нурлаттан, 3-се Спастан.
Нефть чыгаруда һәм аны эшкәртүдә технологияләрнең никадәр алга китүен бүген Лениногорскида күреп була иде. Бу районда Ромашкино иң беренче нефть табылган урын бар. Аның янында ачык һавада технологияләр музее ачканнар. Аны бүген монда эш сәфәре белән килгән Фәрит Мөхәммәтшинга күрсәттеләр. Нефтчеләр ярдәме һәм республика программалары белән монда тагын нәрсәләр үзгәргән. Бу спорт мәктәбенә Алина Әхмәдиеваның әтиәниләрдә йөргән ул вакытта ук ремонт кирәк иде дип сөйли тренерлары. Хәзер мәктәп өр-яңа диярлек. Спортшкола. Мәктәп үзе яхшы, әмма шартлар ул кадәр үк түгел иде. Хәзер якты, җылы. Поменяли окна, стало тепло. Тәрәзәләрне, җылылык торбаларын алыштырдылар. Без күп вакытны биредә уздырабыз бит. Мәктәпне быел республика программасы буенча төзекләндерәләр. Бу спорт мәктәбенә 50 елдан артык һәм шул дәвр эчендә бер тапкырда капиталь төзекләндерелми. Балалар салкын бүлмәләрдә шөгыльләнә иде ди тренерлар. Хәзер гел башка шартлар, киң бүлмәләр һәм заманча җиһазлар. 43 миллион сум ремонт өчен тагын 1 миллион сум җиһаз алырга. Үзгәрешләрне бүген Фәрит Мөхәммәтшин бәяләде. Лениногорск всегда отличался на юго-востоке республики своим содержанием, содержательной работой. Этот обновленный зал США-1, пусть там он будет порокой, здесь будут самые лучшие спортсмены, специалисты. Әбирдә 10 ел элек битум заводы була. Бүген Россиядә тиңе булмаган нефть музее. 1000 экспонат, интерактив мәйданчыклар. 1 ел эчендә булган үзгәрешләрне Фәрит Мөхәммәтшинга күрсәтәләр. Нам надо как-то еще больше, более заинтересованно экскурсии проводить сюда, в этот музей. И не только Юго-Востока, детей и взрослых, но и маршрут туризма вместе с Министерством по туризму сделать. Фәрит Мөхәммәтшин нефтчеләр һәм авыл башлыклары белән дә очрашты. Монда музей хезмәткәрләре белән очраштык һәм шигырь авылында яшәүче халык механизаторлар белән текущий момент дип әйтим инде бүгенге һәм киләчәген республиканың бергә уртага салып сөйләштек. Лениногорск нефть табу буенча алдынгы район диде. Дәүләт программалары аша район үзгәрә, яңара. Лениногорск районыннан Филүзә Хәмидуллина, Эрик Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Рөстәм Миңнеханов авыл хуҗалыгы ипотекасына бирелгән лимитны арттыруны сорый, шундый гозерен ул бүген илнең авыл хуҗалыгы министры Дмитрий Патрушевка җиткерде. Президент авыл хуҗалыгы министрлыгының видео элемтә аша узган коллегиясендә катнаша. Рөстәм Миңнеханов республикада авыл хуҗалыгы күрсәткечләренә тукталды. Быел Татарстанда 5 миллион тонна иген җыеп алырга ниятлиләр, мәйданнарның 85%-ында эш төгәлләнгән. Республика авыл хуҗалыгы продукциясен җитештерү күләме буенча илдә 4нче урында. Авыл тормышын яхшырту өчен юллар, торак, ФАП, мәдәният йортлары төзелә, әмма федераль ярдәмнең кирәклеген ассызыклый президент. В республике вот уже у нас выдано 828 кредитов на 1 миллиард 800 миллионов рублей. Как руководитель рабочей группы Госсовета по строительству, ЖКХ и городской среде выражаю мнение регионов о необходимости увеличения лимитов по данной программе. Республика халкы президент сайлауында актив катнашырга җыена. Татарстанның җәмәгатьчелек фикерен өйрәнү фонды августта уздырган сораштырушыны күрсәткән. Сораштыруда катнашкан 83% кеше сайлауга барам дип җавап биргән. Аларның 81% хәзерге президент Рөстәм Миңнеханов өчен тавыш бирергә ниятли. Россия коммунистлары партиясеннән Альфред Вәлиевны 5-7% респондент яклый. Рост партиясеннән Олег Коробченконың рейтингы 2-4% тирәсендә тирбәлә. Гадел Россия кандидаты Альмир Михеев, ЛДПРдан Владимир Сурчиловның саннары да шундый ук диярлек. Татарстанда бүген 2806 сайлау участогы ачылды. Монда килеп үзең турындагы мәгълүматны тикшертергә, яисә тавыш бирү урынын алыштыру өчен гариза язарга була. Бер участокның әзерлеген үзәк сайлау комиссиясе рәисе Андрей Кондратьев карады. Сайлауга әзерлек саклык чаралары конституция өчен тавыш биргәндәге кебек үк. Сайлау көннәрендә участоклар урнашкан мәктәпләрдә расписание үзгәрә. Мы этот вопрос очень активно. Без әлеге мәсьәләне республиканың мәгариф министрлыгы белән сөйләшеп хәл иттек. Укытучылар белән дә киңәшләштек. Шуңа 11-12 мәктәпләр гадәти режимда эшләячәк. Дәресләр тәртибе генә үзгәрә. Кайбер фәннәр рус теле, туган тел, тарих, физик тәрбия музейларда һәм ачык һавада узачак. Казанның Гаврилов урамындагы елга буенда күп катлы йортлар төзелмәячәк. Анда балалар хастаханәсе салып, тирә-ягын зур парк итәргә уйлыйлар. Бүген шәһәрдә кабул ителгән карарны мэр Илсур Метшин халыкка җиткерде. Ни өчен беренче проектны алыштырырга булганнар? Безнең репортаж.
Здесь будет парк, здесь не будет жилой застройки. Гаврилов урамындагы бу буш урында торак төземәячәкләр 80 гектар җирнең 74-те табигый тыюлык статусын алачак. Вместо 20 на 6 гектарах. Мондагы 6 гектар җирдә федераль программа буенча күп функцияле балалар хастаханәсе төзеләчәк. Ул биредә яшәүче гаиләләрнең сәламәтлек сагында торырга тиеш. Монда торак өчен җирне сатып алган инвестор белән сөйләшкәннән соң аңа участокны елга порты янында бирергә булалар. Ул ризалаша. Казансу елгасыннан менә шушындый матур күренеш ачыла торган урынга әни белән балалар, әбиләр, бабайлар килергә бик яраталар икән. Шуңа күрә инде әлбәттә әлеге пирсны саклап калырга, монда скамьялар урнаштырырга, мондый корылмаларны заманчаларына алыштырырга телиләр. Входную группу, вот, например, там, где шлагбаум. Шлагбаум янында матур керү юлын, балыкчылар өчен күперчекләр ясарга, велосипедлар хәрәкәтен оештырырга иде. Безнең хәтта Савинова дип аталган экологик парк проекты да бар. Уртаклаша алабыз. Biz шотландык, монда торак йортлар булмаганына бик сөйнәбез, потому что монда балалар больницасы, шифаханәсе юк. Я бы очень был бы рад, чтобы вот здесь это и других бы заинтересовало вот к выходу на природу и гулять. Именно для здорового образа жизни. Именно поэтому мы предлагаем здесь. Без табигый сәламәтләндерүне күздә тоткан хастаханә комплексын тәкъдим итәбез. Аның бакчасы паркка тоташып китә торган. Андыйлар Испания, Ереванда бар. Хастаханә кайчан булачак әлегә хәл ителмәгән, шунысы төгәл билгеле, бу проект экологлар, бу тирәдә яшәүчеләр һәм архитекторлар белән бергә килешенеп эшләнәчәк. Айгөл Бәдретдинова, Ренат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Урал аръягында бакыр чыгара башларлармы? Башкортстанда барлыкка килергә мөмкин тагын бер каршылык турында Реальный время сайтында укып таныша аласыз. Заманча мәктәп, цифрлы мәгариф һәм һәр баланың белеме. Мәгариф илкүләм проекты буенча Татарстанда быел шундый 11 төрле федераль проект тормышка ашырыла. Министр Рафис Бурханов әйтүенчә, демография, мәгариф һәм фән илкүләм проектлар өчен 2020 елда 8 миллиард ярым сум бүленә. Бу акчалар 22 мәктәпкәчә оешма төзү, уку йортларының материаль техник базасын яңарту, мәктәпләрдә цифрлы мөхит булдыру өчен тотыла. Заманча мәктәп проекты буенча Казанда быел 2 яңа мәктәп ачылды. Аларда 2000 ярым бала белем ала. Беренче сыйныфка укырга керүчеләр саны 15 сыйныфка җитә. Демография хәле яхшырып китү аркасында балалар саны кисәк артса, мәктәпләрдә урын җитәчәкме? Министр бу мәсьәләне алдан планга кертәбез дип белдерде. Мәскәү санавы буенча безнең инде мәктәптәге балаларга укырга дефицит дигән әйбер расчет буенча хәзер юк. Шуңа күрә без яңа мәктәпләрне сораганда, хәзер инде менә шу яңа микрорайоннарда бик күп инде кагаз әзерләп, үзебезнең киләчәктә кайда нәрсә төзеләсен алдарак сөйләп, чөнки аларга да планга кертергә кирәк. Күп нәрсәне без федераль бюджеттан шулай софинансирование рәвешендә алабыз һәм алачакбыз. Социаль хезмәтләрдән баш тартучылар саны елдан-ел кими. Бу хакта бүген пенсия фондында хәбәр иттеләр. Хезмәтләрдән файдаланыр өчен пенсия фондына яисә күп функцияле үзәккә 1 октябрьгә кадәр гариза бирергә кирәк. Бу мөмкинлектән ветераннар, инвалидлар һәм радиация йогынтысында зыян күргәннәр файдалана. Исемлектә шифаханәгә юллама алу, рецепттагы даруларны бушлай алу һәм дәвалану урынына транспортта бушлай йөрү. Социаль пакеттан баш тартучыларга ай сайын акча күчерәчәкләр. Есть ограничения. Айлык түләүләр күләме шикле 889 сум тәшкил итә. Аны социаль хезмәттән баш тарткан очракта түлиләр. Даруларны сайлаганда аларның бәясе буенча шикләүләр юк. Залесный бистәсендәге янгын сөндерү һәм коткару бүлеге заманча бинада эшли башлады. Хәзер коткаручыларның эшләр өчендә үзләрен формада тоту өчендә бөтен шартлары бар. Зур гараж, тренажер залы, ял бүлмәләре дисеңме, үзгәрешләрне бүген Илгиз Шәкүров күреп кайтты. 4-нче катка 26 секунд эчендә менеп җитәргә кирәк. Хәзер күнекмәләрне башкару тагын да уңайлырак булачак. Янгын сөндерүчеләр, коткаручылар өчен төзелгән яңа бина заманның иң соңгы таләпләренә туры килә. Приятно, комфортно. Яңа бүлектә эшләү бик уңайлы, мөмкинлекләр күбрәк. Күнекмәләрне кабатлыйбыз, спорт белән шөгыльләнәбез. Барысы да бар. Бер генә шалтырату да җавапсыз калмаячак. Үзгәрешләр элемтә пунктыннан ук башланып китә. Зур гаражда машиналарны ремонтларга, шунда ук техник күзәтү уздырырга да мөмкин. Янгын сөндерү җиһазларын төзекләндерү бүлмәләре дә бар. Элек мондай шартлар булмаган. Бинаны гына түгел, техниканы да яңартканнар. Мәсәлән, шундый машина ярдәмендә кешеләрне 60 метр биеклектән коткарырга мөмкин. Бу якынча 20нче кат дигән сүз. Мондый машина Казанда әлегә бердән-бер.
Яңа бүлек республика бюджеты хисабына төзелә. Коткаручылар Юдина, Залесный, Яңа Аракчино бистәләре, Салават күпере, Залесный Сити торак комплексларына хезмәт күрсәтә. Яшелүзән һәм Югары Руслан районнарына да чыгалар. Бывает и многоквартирные дома. Төрле мөрәҗәгатьләр була. Күп фатирлы йортларга да, бистәләргә дә хезмәт күрсәтәбез. Ял көннәрендә еш кына мунчалар яна. Соңгы 3 елда Татарстанда 21 янгын сүндерү бүлеге төзелгән һәм яңартылган. 4 дистә яңа машина да сатып алына. Илгиз Шәкүров, Вазим Ларионов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Татмедиа Республика агентлыгында матбугатта озак еллар эшләүче хезмәткәрләрне ТАССРның юбилей медальләре белән бүләкләделәр. Исемлектә 59 кеше: журналистлар, мөхәррирләр, алып баручылар, телевидение, радио ветераннары. Араларында безнең телеканал хезмәткәрләре дә бар. Алар төрле елларда, төрле урыннарда хезмәт куя, әмма хезмәт юллары Татарстан тарихы белән үрелеп бара. Медальләрне агентлык җитәкчесе Айдар Сәлимгәрәев тапшырды. Үзебезнең республиканың үсешләрен, үткән җилларын искә төшердек. Менә шул турында сөйләгән, халыкка җиткергән, журналистларга рәхмәт әйтергә мөмкинлек туды. Шуннан кулланып без бүген җыйдык һәм һәрберсенә рәхмәт әйтергә тырыштык. Каждый из них делал свой большой вклад. Әлеге шәхесләр республика чәчәк атсын өчен бик зур эш башкарды. Бу аларның сюжетларында, язмаларында ачык күренә. Мондый бүләк минем өчен бик кадерле. Без бит шушы Татарстанда яшибез. Шушы Татарстанда яшәгән халыклар өчен эшлибез. Менә мин үзебезнең эшебезне шулай бәяним. Бу медальне минем үземә генә түгел, бу истәлек медален бөтен редакция коллективына бирелгән дип кабул итәм. Һәм горурланам. Әлегә шундый яңалыклар иде, кичләрегез матур үтсен, исән-имин булыгыз. Бала белән юлга чыгу җиңел түгел. Юлда барганда безнең өчен куркынычсызлык һәм ышанычлы сервис мөһим. Мин такси Татарстанны сайлыйм. Үзебезгә якын такси. Все в порядке? Кожа очень чувствительная, сохнет невыносимо. Попробуй Родовит Актив. Защиту своей кожи от сухости в любую погоду доверяю ему. Откукукала! Ухожу в телеотпуск на 3 года! За 0 рублей тебе доступны главные телеканалы страны, которые зрители по всей России смотрят в первую очередь. Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай! Открытие в Казанском цирке с 12 сентября. Фееричное большое цирковое шоу. Сейчас правильно отдыхать у себя. Климат свой, родная среда, настоящий комфорт, все экологично. Все вопросы решат при мне лично. Медицина, бассейн, лечение подобрано. Здесь лучшие кадры персонала собраны. Телефон 386398. Здоровье и силы обратно привозим. Санаторий компании Татнефть. Курс на здоровье. Пятерочка приглашает. Требуется продавец-кассир, администратор. Удобный график, официальное трудоустройство, стабильный доход 2 раза в месяц. Телефон 8 800 770 04 20. Я вообще-то смотрела! Ну, и кто здесь свинья? Уи, HD! Обменяйте старый приемник на новый HD и получите год бесплатного просмотра премиального пакета «Премьер». Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай! 5 сентября Татарский государственный театр кукол и кият открывает 87-й театральный сезон с долгожданной премьерой «Маугли». Ждем всех, не пропустите! Өйрәнергә телисезме? Сезне 11, 12 һәм 13 сентябрьдә Камал театрына туйга чакырабыз. Сезонның беренче премьерасы «Өйләнәм.тат». Усал комедия. Автор һәм режиссер Илгиз Зәйниев. Билетлар сатуда. Ничек, егетләр, яңалыклар бармы? Бар. Яңалыклар сәгать сайын. Болгар радиосында. Болгар радиосы. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышым. Сүзне иганәчнең мәгълүматыннан башлыйбыз.
Даниэл Майстер белән берлектә барлык нечкәлекләрне исәпкә алып, җиренә җиткереп эшләнгән уникаль аш бүлмәсе ясагыз. Кухняның өчде проектым китереп бирү һәм урнаштыру бүләккә. Казан шәһәре Восстание урамы 23 йорт. Телефон номеры 260-766. Даниэл Майстерга һәр клиент кадерле. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә Балазна кайда аяз 17 градус җылы. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама Яршалы Алабугада аязучан болытлы һава 19 градус. Төньяктан Актаныш Шәгырҗи Менделеевскида болытлы җылылык 18 градус. Төньяк көнбатыштан аязучан болытлы һава 19 градус җылы. Көньяк көнбатыштан Болгар буа Чүпрәледә явым-төшемнәр көтелми 21 градус җылы. Чиста нурлар помада Чирмешәндә 17 градуска кадәр җылы була. Доктор Ос федераль шелтәрнең медицина үзәге сезгә операциясыз һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 12 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 39 меңгә якын кеше операция ясамыйча ярдәм ителгән. Лучший протез тот, что остался в упаковке. Мы беремся восстановить сустав даже на стадии некроза, без операций, с помощью передовых технологий. Приходите в Доктор Ост, убедитесь. Вернуть сустав к жизни можно в любом возрасте. Оцените все преимущества новых современных жилых комплексов от компании «Грань». Вам понравится здесь жить. Телефон 2-677-677. Үз фатирыгыз турында хыялланасызмы? Грань төзелеш компаниясының Горд Парк Новый Горки торак комплексында хыялыгыз тормышка ашачак. Кирпичтән төзелгән йортта сыйфат белән эшләнелгән фатирлар сезне көтә. Казандагы телефон 2-677-677. Мәркәзебез Казанда аязучан болытлы һава, көннең уртасында 21 градуска кадәр җылы. Җил көньяктан уртача тизлектә. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 766 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 50%. Җирнең магнит кыры тыныч. Һава торыш турында әлегә менә шулай иде. Исән-имин булыгыз.